Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah'ım, meni barcha günahlarımdan, ulu бәхетсезлекләрдән һәм кабер газабыннан сакла. Meni түбәнлеккә төшерә торган әхлактан, миңа зыян китерә торган дустан, meni синнән ерагайта торган өметтән сакла. Сине оныттыра торган ярлылыктан саклай, я Раббым. Meni халак итү куркынычлы булган байлыктан да сакла. Я Аллаһым, син үзеңнең иң яхшы кулларыңа биргән бүтән яхшы нәрсәләрне миңа да бир. Кыямат көнендә үзеңнең йөзеңне борачак нәрсәләрдән сакла мине. Минем җанымны мөселман хәлемдә ал, һәм мине яңадан терелткәндә мөселман хәлемдә терелтсәң иде. Үз рәхмәтең белән бүләклә һәм үзеңнең ләгънәтеңнән сакла. Я Раббым, әлегә мин исән чакта син үзеңнең кулларыңны ничек яклыйсың, мине дә шулай якла. Я Аллаһым, үлгәннән соң минем гөнаһларымны гафу ит, миңа рәхмәтле бул. Аллаһым, яшәү минем өчен хәерле булса, мине исән-сау яшәт. Әгәр минем өчен үлем хәерлерәк булса, миңа хәерле җиңел үлем бир. Я Аллаһым, үлгәндә мине дәҗҗал фитнәсенә катнаштырма. Минем җанымны хак диндә килеш һәм иреннәремдә шәһадәт биргән хәлдә ал. Исламда булмаган килеш үлүдән, кабер газабыннан, бу тормыштагы бәхетсезлекләрдән һәм бәлаләрдән сакла мине. Миңа ике дөньяда да бары тик яхшылыклар гына бир. Я Аллаһ, үзеңне танырга һәм яратырга ярдәм ит. Үзеңнән генә курка торган йөрәк бир. Сине гел искә алырга, үзең кушканнарны үтәргә ярдәм ит. Үзең тыйганнардан тыйлырга көч бир. Сине яратмаудан үзең сакла мине. Миңа үзең риза булырдай гүзәл холык һәм сиңа мөрәҗәгать итәрдәй белем бир. Дөнья нигъмәтләренең рөхсәт ителгәннәрен генә бир. Синнән башкаларга гыйбадәт кылудан мине үзең сакла һәм сиңа гына гыйбадәт кылып яшәргә көч бир. Минем гамәлләремне кабул ит, йөрәгемне ике йөзлелектән, риядан сакла. Телемне ялганнан чистарт, күзләремне хыянаттан сакла. Я Аллаһ,